Мына моторлукны әйтеп аңлатып бетерә торган кыз. Дулкын килә. Шиксез кырые юк бу океанның. Хыяллар тормышка аша икән җәмәгать. Мин дә менә Сарманнан гади авыл кызы һич тә уйламаган идем. Мальдивага барып, океанда ял итәрмен дип. Хыяллар тормышка аша җәмәгать. Хыялланыгыз. Аллаһыма рәхмәтлемен. Шундый мөмкинчелекләр биргән өчен. Кайнар сәлам Сарманнарга, райондашларга, авылдашларга, һәммә барчагызга. Исән сау, сәламәтлектә очрашырга насыйп булсын. Океан җылы шундый рәхәт. Монда акулалар йөзеп йөри, башбакалар, скатлар, нинди генә балык юк. Акула балалары инде, зурлары күрен, мин аның баласы да бик куркыныч. Бар вакытта. Рәхәт. Рәхәт.